Қозан шәһәрінің 18-ші номерлы Үзәк шәһәр клиник хостаханәсенә Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган табибы, профессор, хостаханәгә нигез салучы Камил Зиятдинов исеме бирелә. Бу хакта карарны Татарстанның премьер-министры имзалады. Бер ай эчендә министрлык хостаханә уставына үзгәрешләр кертергә тиеш. Сәламәтлек саклау учреждениесенә профессор Камил Зиятдинов исемен бирүне Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы тәкъдим иткән. Татарстан медицинасы тарихында якты эз калдырган шәхеснең тормыш юлын хәбәрчебез Мөршидә Җиһан барлады. Җилкәннәр җилдә, ә кеше тормышта сынала диләр. Камил Шәһретдин улы да сынаулардан чыныгып үсә. Аның тормышында очраклы уңышлар юк диярлек. Гади генә авыл малае сәламәтлек саклау министры дәрәҗәсенә үсеп җиткән икән. Димәк, ул кичкенәдән үк үҗәтлек, тырышлык һәм әлбәттә әнисе Шәмсебанат һәм әтисе Шәһретдиннең үз үрнәгендә тәрбияләү нәтиҗәсе. Укыганда да яхшы укыды. Ул Сатлычын бетерде институтны. Медицинский. Сатлычын бетерде буа техникумын. Армияда советып кайтты. Ул солдат формасыннан кирип, экзаменнарда биштия берип, әткәйтәдер инде мәрхүм. Син улым кирәлмәссең инде, хәзерләнмәдең дә бит дип. Ул биштигә биреп, кирде институтка бетернеләр. Бер ни дисез. Менә шуның өчен ул безнең семьяда, мин әйтер идем, туган җанлы, кеше җанлы булды. Аның шулай профессия сайлап алды инде ул врач профессиясын. Мен әйткән инде бер экономист булырсың бит, колхозга кайтырсың дигән. Юк. Абый мин нигә медицинага керәм. Әле армиядан кайткач минем янда бер караватта җыкладык, урын юк общежитиедә. Мин вакытта институтта укыйм, сельхоз институтта. Башкаланың 9-нчы хастаханәсендә табиб-хирург булып эшли башлаган яшь белгечне аның туган ягы Буага җибәрәләр. Район хастаханәсендә хирург, аннан поликлиника мөдире булып эшли. Эшли дип әйтү дә дөрес булмас. Камил абыйның яраткан эше ул яшәү рәвеше була. Эшеннән тәм таба. Тәҗрибә туплаган белгечне Казанга чакыртып алалар һәм баш табиб яңа хастаханә дип җан атып йөри башлый. Хәтерлим әле, мин ул вакытта Зинадул районында совхоз директоры булып эшләгән вакытлар. Миңа килеп советлар сорап, нишләп була икән Раил абый? Җир оформитып бирибез бит әле менә. Рәхмәт кадешне, ул инде безнең аның завод директоры ул вакытта Юнир Фасхутдинович дигән кеше, бик кешелекле, кеше җанлы кеше булганлык белән, ул инде ул вакытта заводларның көчле вакытлары, финанс мәсьәләләрендә дип әйтик инде. Менә ул инде шулар бергә кушылып, Камилне күреп алып булдыра торган малай икәнен белеп, Тукай районында, Тукай урамында утыра торган поликлиниканың заведующий булып эшләгән вакытта ул аны күреп алып, әйдә Камил, бергәләп эшлик әле, финансировать итәбез, давай зур больницабыз дип. Камил шуна тотынды эшләргә, ул инде ул вакытларда кентен менә җир оформитлар Казанда, менә без бастырган Кедровый урман дип әйтик, 1 гектарда аны самолет булып кайтып Себердән аларны утыртып, мотор эшләде инде. Шагыйрь җанлы табибның үлеме дә аяз көнне яшен суккан кебек кискинәт булды. 64 яше тулып кына киткән көннәрдә Камил Шәһретдин улының йөрәге тибүдән туктый. Җирдә кеше торса торсын, эзе калсын тирән булып. Үзе үлсә, эше калсын, 1000 яшәрлек имән булып. Нәкъ әлеге шигырьдәгечә, үзе китсә дә күпме игелекле эше калды. Үзе төзегән хастаханәдә ул баш табиб булып эшли. Димәк, дистә еллар буе халыкка хезмәт иткән медицина учреждениесенә Камил Зиятдинов исеме бирелү бик дөрес карар. Безнең больницабыз бик матур. Безгә бу исем биргән өчен без бик шат. Бик горурланабыз. Шуның өчен бу карарны кабул иткән кешеләргә күп рәхмәтләремне белдерәсебез килә. Безнең семья өчен шатлык хәбәр килде. Ул да булса Камил төзегән больницага аның исемен куштылар. Без инде безнең семья зур семья, 9 бала үскән. Ул инде безнең 5нче бала булып туган, дөньяга килгән кеше. Менә минем кечерәк инекаш булды инде ул. Менә ул больница дигән әле Казанда, республикабызда мондый больницалар юк иде. РКБ юк. 7нче больница юк. Менә бу 1нче, 18нче больница. Ул 1нче булып радиоприбор заводының
медсанчасыннан барлыкка килгән бу зур больница. Кеше үз гомерендә бик күп мөһим карарлар кабул итә. Хәл иткеч гамәлләр кыла, нәрсәдер үзгәртә, ә кайвакыт әйләнә-тирәдәгеләр тормышына зур йогынты ясый. 13 ел Камил Зиятдинов да Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгында җитәкчелек итеп, Татарстан медицинасын уңай якка үзгәрткән кеше. Аның җитәкчелегендә Татарстанда яңа медицина технологияләрен гамәлгә кертү һәм республика сәламәтлек саклау өлкәсенә инвестицияләр җәлеп итү буенча күп санлы проектлар гамәлгә ашырыла. Табиблык амбулаторияләре һәм тәүлек буенча эшләүче ашыгыч медицина постлары челтәре үсеш ала. Медицина персоналын өзлексез рәвештә һөнәргә өйрәтүнең бердәм системасы булдырыла. Бөтендөнья сәламәтлек саклау оешмасы белән хезмәттәшлек урнаштырыла. Камил Зиятдинов өчен тормышта иң мөһиме һәрчак кешеләрне кайгырту, медицина ярдәменең һәркем өчен ышанычлы булуын тәэмин итү иде. Камил Зиятдинов исемен мәңгеләштерү максатыннан моңа кадәр дә бик күп күркәм гамәлләр эшләнеп килде. Әйтик, Татарстан Республикасы табибларының Камил Зиятдинов исемендәге еллык конференциясе, Халыкара мәгълүмат академиясе, Медик-техник фәннәр академиясе әгъза мөхбире, Россия медицина җәмгыяте президиумы әгъзасы, Гуманитар фәннәр академиясе хакыйкый әгъзасы, фән һәм техника өлкәсендә Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты булган Камил Зиятдинов сәламәтлек саклауны оештыру проблемаларына багышланган 250-дән артык фәнни эш авторы. Мин Камил Шагарович эшкә алган, мин аңар бик рәхмәтле. Матур гына эшләдек, күп еллар. Зур эшләр дәвам иттек. Камил Зиятдиновның игелеге тигән кешеләр бик күп. Ул җитдилек таләп иткән җитәкче вазифаларында эшләсә дә, күңеле белән сабый бала кебек ихлас, гади иде. Һәр вакыт туган районына ярдәм итеп яшәде. Буа якташлык җәмгыятен оештыруда да башлап йөрүчеләрнең берсе иде ул. Камил Шагарович безнең якташлык җәмгыятен нигезләүче шәхес, нигезләүче кеше. Ул беренче буага кайтып, район җитәкчеләре белән киңәшеп, алар белән бер фикергә килеп, радиоперебор заводының мәдәният йортында без беренче тапкыр җыелдык. Ул собраниене ул алып барды һәм шунда без беренче тапкыр үзебезнең оешмабызны бергә җыйдык дип әйтик инде. Шунда тудык без, как оешма буларак. Ул бик киң күңелле, бик шәфкатьле кеше иде. Менә безнең эшебезнең бер юнәлеше, төп юнәлешләрнең берсе игәнәчелек булса, беренче рәттә, беренче сафта игәнәче Камил Шагарович иде. Без инде күмәк акча җыеп, бүләкләр алып, картлар йортына, ятимнәр йортына кайтадырык. Ул шуның өстенә тагы үзе шәхсән алып кайтадыр, бигрәк тә ятим балаларга спорт инвентарь алып биргәндә, киемнәр алып биргәндә, менә ул ничектер киң күңелле кеше иде. Буа шәһәрендәге Арктика боз сарае аның булышлыгы белән төзелгән. Биредә ел саен Буа якташлык җәмгыяте Камил Зиятдинов истәлегенә багышланган хоккей турнирлары оештыра. Буада аның исеме белән урам аталды бит инде. Шуның өчен менә безнең семья, безнең калган туганнарыбыз бар да шат бүген, рәхмәтле. Казан дәүләт медицина академиясе ректоры итеп сайлангач та, Тулай торак һәм административ корпус капиталь төзекләндерелә. Академияне мәгълүматлаштыру юнәлешендә дә бик күп эш башкарыла. Якташлары горурлана затлы Зиятдиновлар нәселендә үскән берсеннән-берсе туган җанлы шәхесләр белән. Камил һәм абыйсы Раил авыл тарихын, анда яшәгән халыкның яшәешен чагылдырган китап та чыгарганнар иде. Ул Әлки ядкәре дип атала. Бер карашка китапта Татарстанның гади бер авыл язмышы сурәтләнә кебек. Тик диккатләп укысаң, анда ил язмышы, авыл халкының милләтен, телен, динен саклап калу өчен тырышулары, ачлык, сугыш елларында да авырлыкларга бирешмичә, хезмәтнең тәмен белеп, бердәм яшәүләре хакында мәгънә ярылып ята. Аның күңеле бик киң кырлы иде. Ул шигъриятне дә бик яратадыр. Хәле Такташка гашык иде.
Татар җырларын бик яратадыр. Матуритер җырлый да иде ул. Эшендә дә бик белемле һәм кирәк чагында кырыс та, таләпчән дә кеше иде. Менә ул аның белән бер вакытта күңелсез түгел, чөнки ул мәзәк сөйләргә дә ярата. Сирәк эшли торган татар сүзләрен ул җыядыр, аларның мәгънәләрен безгә аңлатып, син беләсеңме шундый сүзне дип. Менә әйтәм, шундый күп кырлы, бик киң күңелле, шәфкатьле кеше иде. Кешеләрне сүз белән дәвалаучы әдәбият сәнгать әһелләре белән дә гел аралашып яши торган була Камил Зиятдинов. Хәтта Мордовиядә Хади Такташ исемендәге музей салдыра. Ачылу тантанасында үзе дә Такташ шигырьләрен укый. Ак чәчәкләр ява, дөнья матур, шундый матур булып тоела, күге зәңгәр, гүя йолдызлары, ак кар булып җиргә коела.